Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган журналист, язучы, шагыйрь, популяр җырлар авторы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Камил Сәгъдәтшин. Камил абый, исәнмесез? Исәнмесез. Камил исеме, Камил абый ул бит әле исем өчен сүз генә түгел, сыйфат дәрәҗәсендә күрсәтүче сүз булып йөри. Шулай бит. Biz indi менә камиллеккә шикләр юк дип әйтәбез. Бар яктан да камил булган дип әйтәбез. Бу инде чын мәгънәсендә булган, җитлеккән, һәр яктан уңган дәрәҗәне, сыйфатны күрсәтә торган сүз. Менә сез үзегез бу исемгә ни дәрәҗәдә ятышлы дип саныйсыз? Исем белән теге исем туры килергә тиеш дигән фикер бар бит инде. Исемне шуңа күрә балага исем сайлаганда әйтәләр, ул бит аны гомер буе йөртәчәк, шуңа күрә алырмы дип әйме. Күтәрә алырмы дип. Тияни дә уйлаганнардыр инде безнең аннан соң теге ниләр, энекәшләр, абыйлар берсе-берсенә Равил, Камил, Шамил бездә менә шулай. Яни бер заман тизеп китәдер я. Эй, Равил, Камил, әйлә, Шамил инде дип. Шул теге охшашлыктан чыгып торда инде. Әмма ләкин барыбер ниндидер исем нигә тәңгәл килсен өчен әзрәк тырышырга да туры килә. Мин әле камилләшеп бетмәгән дип саныйм үземне. Кәбисә елында, ягъни 4 елга бер тапкыр килә торган 29 февральдә дөньяга килгән Камил менә шушы ел сайын йыртып алына торган календар битендә 29 числоны үзе ясый торган булган. Шулаймы? Әйе, ул берничә тапкыр булды шулай. Ни өчен дигәндә, туган көн бит инде көтеп аласың барыбер. Безнең әле ул вакытта теге балалар күп гаиләдә, шуңа күрә инде 7-8 классларда укыганда әзрәк теге туган көннәрне беләдер инде. Гәрчә әтиәниләр туган көнне бәйрәм итү турында теге сүз дә алып бармыйдыр. Ул традициядә түгел иде. Әмма ләкин үсә торган сайын, үсә башлаган сайын чыннан да туган көннең булмавы әзрәк кенә эчне пошырган чаклар булгалады. Андый вакытны әле балачакта хәтерлим, календар битенә үзем язып элеп куйганымды да. Сез бит инде томышыгыз белән Спас районы Иске Рәҗәп авылыннан, Иске Рәҗәп авылы инде ул без белүебезчә шактый данлыклы авыл, мәгърифәтле авыл, гыйлемле авыл, бай тарихлы авыл. Әгәр дә инде аның менә исеменә килеп чыгышына карасак, аның башка төрле исеме дә булган бит әле тарихта. Иске Бәрән авылы, ягъни Бәрәнҗәләр кабиләсеннән. Менә бу исем ни өчен дәвам итмәде микән? Ни өчен Иске Рәҗәп булып китте ул? Ул менә чыннан да безнең авыл борынгы Болгар тарихына барып тоташкан авылларның берсе, тирә-ягы гел урман аның. Шуңа күрә монда инде теге халык теге ул вакытларда бит сугышлар да булгалап торган, үзенә күрә кирмән дә төзегәннәр, безнең калалар өсте дигән гаҗәеп бер урын бар. Анда теге нидә җирне дә сөрмиләр иде, ни өчен дигәндә кеше сөякләре килеп чыккан вакытлар булды. Ул кирмән тирә-ягы теге әйләндереп алынган бер урын, шундый тарихи урын иде. Без анда укытучыларыбыз белән барып, хәтта ки теге кай вакыт теге казу эшләре дә алып бардык, әмма ләкин ул дәвам итмәде. Бу кызык өчен генә индеме. Иске Рәҗәп авылы чыннан да гаҗәеп авыл. Ул борынгыдан килгән, анда ничек дип әйтим инде, болгарлар. Авылның уртасында бүгендә ни зиярат бар. Изгеләр зияраты дип атап йөртәбез инде. Шунда мин балачакта хәтерлим, киләләр иде Үзбәкстаннан, киләләр иде Таҗикстаннан. Алар инде ничектер теге төркем булып киләләр иде һәм атналар буена шунда алар бит инде белеп килгән. Шунда намаз укып, нитеп менә шунда кем әйткәнли баш иеп китәләр иде. Аның һәйкәлләре дә сакланадыр әле. Соңгы елларда инде хәзер ташлар, ул таш һәйкәлләр әкрен генә юкка чыга, кызганычка каршы, әмма ләкин ул кирәкле дәрәҗәдә өйрәнелмәгән әле. Авылның уртасында, әгәр дә шуның уртасына, кыл уртасына бассаң, тирә-як шул кадәр уч төбендәге шикелле күренә. Бер вакытны кунаклар, мин авылга еш кына кунаклар белән кайтадыр идем. Безнең Мәдәрис Әгъләмов нигә шак катып
мондый күргәнем юк иде дип әйткән хәтерлимәе. Шуннан да тирә-як ни өчен менә ул гаҗәеп менә шундый урын авыл халкына килгәндә тырыш эшчән безнең халык шул кадәр теге ул әле ул менә ачлык елларындагы нене чигенә барып җитмәгән һаман да ачлык елларында улның 3тән бире китеп барган кызганычка каршы кайсы җиткә киткән кайсы ачтан үлгән бит инде шундый тарихта менә һәр чор аннан соң мин нәрсәсенә гаҗәпләнәм искерәҗә бул илектән башка тирә-як авыллар арасында да ниндидер теге укымышлы кешеләре белән дан тоткан авыл. Мин аның сәбәбен нәрсәдән күрәм? Бөек Октябрь социалистик инкыйлабына кадәр патша әмере белән Искерәҗәп авылында ниндидер бер лицей, урысча укыта торган мәктәп барлыкка килгән. Аны училище дип ниткәннәр. Анда теге ни өчен? Чөнки 1000-нән артык кеше яшәгән авыл, әле әйтәләр 5000, 7 мәчетле авыл булган диләр. Шул зур авылда, татар авылында, нигә патша армиясына китәр алдыннан урысча өйрәткәннәр кешеләрне. Ягъни шулда этәргеч биргән менә бу мәгърифәткә. Урысча да аннан соң дөньяви белемнәр бирү мәдрәсә булган инде, ул илектән дә булган. Менә шул ниндидер бер теге күтәрелеш һаман да дәвам итә дип әйтмәкче булам. Мәгълүм булганча, сез бит инде балачактан, мәктәп елларындан дип әйтергә кирәк, шигырьләр, хикәяләр, ниндидер мәкаләләр язып, баштарак район газетасында басылып чыккан алар, аннан соң инде республика басмаларында, Яшь Ленинче, Ялкын журналларында шулай бит. Әйтәсем килә, сез менә балачактан иҗатның, каләмнең тәмен туеп үскән кеше. Мөгаен сезнең инде киләчәктә кем буласы дигәндә икеле-микеле уйлар булмагандыр. Кайсы елны сайлау турында? Юк. Менә мин инде үз алдыма максатны менә шундый ачыктан-ачык максатны ул 7-8 классларда мин инде күз алдына китерә дирем. Киләчәктә кем булырга теләм. Әмма ләкин аны бит инде теге әйтеп булмый. Ничектер барып чыкмаска да мөмкин. Мин инде 3-4 классларда теге мәкалә район газетасында, безнең Яңа тормыш дигән район газетасы хәзердә чыгып килә ул. Шунда беренче мәкаләләрне җибәргәч язып инде аны теге укытучыбыз Амар абый Фәзиев әйткән иде, менә шундый чара, без инде тегесендә катнашабыз, монысында катнашабыз, язып җибәрегез берәрегез дип. Мин язып җибәрдем. Язып җибәрдем дә күпмедер вакыттан соң басылып та чыкты. Бер шатлык әйме. Икенче шатлык 78 тиен гонорар килеп төшмәсен. Ул инде минем өчен бер гаҗәеп, кара әле язган өчен бит әле монда тагын гонорар шикелле әйбер дә бар икән дип. Кинога керү ул вакытта 5 тиен, абыйлар миннән 5 тиен сорап киләләр. Менә ул үзенә күрә бер кызык. Аның теге матди ягы да кызыксыну. Чөнки без бит инде күп балалы, минем 4 апам бар әйме. 11 бала гаиләдә. 11 балалы гаиләдә ул апалар аның шулай ук тарихы бик кызыклы. Әти сугыш вакытында әсирлеккә эләгеп, теге бер ел ярым әсирлектә булып, аннан соң бит инде теге нитеп, тагын штрафбатта, менә шул ул вакытта шулай булган бит инде. Гаепсез килештә анда хезмәт иткәндә, хәтта орден ни белән батырлык өчен ордены белән дә бүләкләнгән. Ул анда инде теге алны-артны карап торыш булмаган. Ул сөйлидер, аны бик нитеп, менә шунда теге ул авылга кайтып төшкәч, аннан соң бит әле сугыш беткәннән соң да аларны турыдан-туры җибәрмәгәннәр. Алар нидә төзелеш эшләрендә катнашкан. Хат хәбәр килеп җиткәндер инде бәлки. Аннары әти үзе кайтып төшә инде. Миңлегөл апа, әтинең беренче хатыны, ул теге 4 апа минем әйме. Ул инде ул вакытта әтинең теге яшьлек дусты Миннебай абыйга тормышка чыккан була. Чөнки теге хәбәрсез югалган, аны бит тормышны алып баруга җиңел түгел. Бик әйбәт апайы, урыны җәннәттә булсын. Аннан соң әти инде әнине күрше авылдан Югары Әлмирза дигән әнине алып кайта инде. Менә шулай иттереп без тагын 7 бала. Апалар инде алар ничектер бик якын итәләр иде. Мин хәтерлим әле, алар мине күтәреп йөргәннәрен кичкенә чагында шул кадәр яратып әйме. Без кай вакыт җыелышканда 11 бала утырады, менә
шулай теге җыйладыр якайым. Стель артында. Сәндерәде. Ул инде гаҗәеп бер әби, аннан соң минем әби дә бар иде бит әле. Әби, шунда әби белән ул бер әни әйтә торган иде, менә бер казан аш җитми дә кала дип, яшеннән да столовой шикелле дигән хәтерле. Теге заман түгел инде ул. Менә шул сезнең болашактан, яшьлек елларындагы хирыслыгыз язуга инде шушы Казан дәүләт университетының журналистика факультетына алып килә. Менә аны тәмамлаганнан соң сезнең хезмәт биографиягыз нәкъ менә шушы без утырган дип әйтик студиядан башланган. Сез Казан ул вакытта телестудиясе дип аталган булган ул. Казан телестудиясында яшьләр тапшыруында алып баручы редактор. Менә әйтегез әле, ул чорның мөхите һәм яшьләре дип әйтик, әйме? Нинди иде ул чорда яшьләр? Ул чыннан да кызык тарих. Мин турыдан-туры Казан телевидениесендә бары тик практик үткән идем. Практик үтеп киттем. Аны ул вакытта журналистика бүлеген тәмамлаган белгечләрне юллама белән районга җибәрәләр. Һәм әлбәттә мин инде үзебезнең районны сайлап алдым. Яңа тормыш газетасының теге татарча нендә редактор бу иттереп җибәргәннәр иде. Шул кадәр теге минем күңелемә ятышлы эш, рәхәтләнеп эшлим. Әмма ләкин яшьлек бит ул. Мин шул чорда 3нче курста укыган Файруза Мөслимова белән танышып киткән идем. Казанга тарта, аның янына тарта, менә бер атнада ул килә, бер атнада кем әйткәнди, менә шулай иттереп йөргәч, йөри торгач, аннан соң Казанга күчеп килү, әмма районнан җибәрмиләр, булай гына китеп булмый. Ничектер миңа менә шулай иттереп хезмәт кенәгәсен анда калдырып, монда Казан телевидениесендә. Ул вакытта ничек шулай туры килгәндер, яшьләр өчен тапшырулар редакциясенә редактор иттереп алдылар эшкә. Ул иң кызыклы чор иде, иҗади чор. Ул чөнки оештыру белән бәйле, һәм дә теге яшьләргә карасам, бердән бер кыенлык, ул менә хәзер мин чагыштырып карыйм. Татарча хәзер сөйләшүчеләр, Худайга шөкер, күп. Ул вакытта да булгандыр, әмма ләкин теге бер кыенлык бар иде. Чөнки мотор иттереп татарча сөйләшергә, тапшыруда катнашырга кешене чакырып, менә дигәнен эшли, менә дигән иттереп теге эшендә, теге иң алдынгы, әмма ләкин телевидениедә сөйләргә кыенрак иде. Менә шундый моментлар булды. Менә шул телевидениедә эшләгән чорымны әле дә сагынып, ул минем өчен ниндидер бер күңелле чор иде. Шуңа күрә мин бүген дә менә телевидениегә килгәч, ничектер үземнең якын оешмага килгән шикелле күңелем күтәренке. Йортка кайткан кебек. Камил абый, аннан бит менә совет чорында әйтергә кирәк, карьера ягыннан үсәр өчен, баскычларны үтәр өчен мөһим шартларның берсе ул барбер теге партия сафларына алыну иде. Шулай бит инде. Ялгышмасам, сез дә менә бу газета, журналлар нәшриятында партия бүлеге секретаре булып ташлagансыз. Әйтегез әле, менә партиягә керү ул сезгә менә чыннан да нинди булса этәргеч бирдеме үсешкә? Минеңа балачактан ук әйтеп киләләр, әти дә инде, улым, әгәр дә кеше булып яшисең килсә бу дөньяда бүгенге көндә, син беренчедән укырга тиеш, икенчедән партияга керергә тиеш дип. Чөнки партияга кермичә ул вакытта ниндидер үсеш, карьера турында күз алдына да китерү мөмкин түгел иде. Шуңа күрә мин кем әйткәнди, җәмәгать эшләрендә катнашып, телевидениедә яшьләр редакциясендә үземне әзме күпме күрсәткәч, мине Татарстан комсомолының өлкә комитетына чакырдылар, инструктор булып эшләдем мин анда. Һәм инде фатир мәсьәләсе, өлкә комитетта кичкенә фатир бирделәр бирүен, әмма ләкин чакырдылар газета, журналлар нәшриятына. Ул вакытта бөтен редакциялар бер партия оешмасына кирип, анда хайран гына коммунистлар җыйладыр, аннан соң цехларда һәр цехның үзенең партия оешмасы бар бит инде. Шунда чакырдылар һәм әйттеләр, менә без сиңа фатир белән булышачакбыз, күрсәттеләр, менә ни белән нәшрият белән янәшәдә йортны. Гаилә булгач кызыгасың бит инде, ул вакытта улыбыз да туган иде. Фатирлы буласы килде, беренчедән, икенчедән, аннан соң партия эше ул вакытта бик дәрәҗәле, ул вакытта бик партия эше бит инде. Мин дөресен генә әйткәндә, шуннан калган бер фикерем бар.
Миңа калса, ул вакытта коммунистлар, әгәр дә бүген исән булып, менә яңадан партия оешмасы тергезелде, һәм менә теге әйдә бюрога дисәләр, алар сикереп торып китәрләр шикелле. Мин миллионнарча әгъзасы булган коммунистлар партиясының шул вакытта кинәт кенә таркалуына шаклар катам. Бердәм Россия, без беләбез бит инде ул хакимият партиясе дип әйтәбез инде. Хакимият партиясе булгач аңа теге аеруча турыдан-туры инде теге тәнкыйть сүзләре яңгырамый, әмма ничектер менә аерым теге үзара сөйләшкәндә тузлы бурычлы сүзләрне дә ул адреска җиткерүчеләр бар, шулай бит. Тотарда бар бит инде мәкаль ширин яшергән үлгән диләр. Менә сез бу партияның әгъзасы буларак нинди ширләрне дәвалар идегез? Барманың авырулары? Чыннан да менә теге вакытта коммунистлар партиясе куйган максатларны мин менә бүгенге көндә Бердәм Россия партиясының максатлары белән чагыштырып карыйм да, алар күпкә аерылмыйлар. Ни өчен дигәндә, аларның максаты чыннан да халыкка, халыкның тормышын яхшырту. Әмма ләкин менә теге вакытта да булгандыр, хәзер дә бар ул, халыкның тормышын яхшырту өчен башкачарак кирәк. Башкачарак яшәргә, башкачарак эшләргә кирәк. Эш белән теге ни аерылмасын иде. Кызганычка каршы әйтелгән вәгъдәләр белән, без бит инде халыкның тормышы чагыштырганда, менә безнең теге 20-30 еллар белән чагыштырганда бүген дөрес югарырак дәрәҗәдә. Бүген инде безнең теге шактый гына алга китештә бар кайбер юнәлешләрдә. Әмма ләкин киләчәккә ышаныч дигән әйбер партия заманында, коммунистлар партиясе заманында зуррак иде. Без менә мәсәлән авылдан килгән бала, ул менә киләдер Казанга, чөнки теге нидә, аның өмете бар иде, менә ул башта тулай торак, аннан соң теге яшь гаиләләргә. Хәзер авылдан килә егет белән кызайымы, аңа ничек фатир, ул бит миллионнарча сум тора. Аны кинәт кенә, кем әйткәндәй, ул гаиләле дә булыр иде, гаиләле булса, ул ниндидер кредитлар алып, тегесен монысын нитеп төрлечә бурычка батып фатир алырга мәҗбүр. Теге партия, коммунистлар партиясе заманында башкачарак иде. Яни ул чорда социаль гарантиялар күбрәк шикелле тыйладыр. Ул бәлки ул алай юкта түгелдер. Менә чагыштырмача киләчәккә ышаныч зуррак иде ул вакытта. Без, мәсәлән, бүген бар безнең өстәлебездә. Без бит инде теге шуңа канәгать булып яшәргә күнеккән кешеләр. Өстәлебездә ризыгыбыз бар, киергә киемебез бар, Аллага шөкер дибез. Бары тик сугыш булмасын дибез. Әмма ләкин анысы да бит читтә йөрми. Иҗатка кирип киткәнче, менә бу иҗтимагый эшчәнлегегез буенча тагын бер сорагым бар. Сез шактый еллар, шактый гына түгел, 20 елга якын Спас районының якташлар җәмгыяте, Болгар якташлар җәмгыятен җитәкләгән кеше, шулай бит инде. Чыннан да бер менә соравымның асылы нидән гыйбарәт? Гадәттә алар инде менә шушы Казанда концерт оештырып, очрашулар оештырып, менә шушы Казан тирәсендә яшәгән якташлар ничектер бер очрашып, күңел ачып кайтып китәләр кебек. Менә сезнеңчә, менә бу оешмалар һәр районда баралар, әйеме? Аларның аслы мәгънәсе барбы, нәрсәдә булырга тиеш дип уйлыйсыз? Менә Спас районы бит инде ул ярый Худайга шөкер соңгы елларда менә Болгар белән күтәрелеш килеп чыкты. Рәхмәт Минтимер Шәриповка, Болгарны аның тырышлыгы белән, аның инициативасы белән шактый гына уңай үзгәрешләр бүген анда киләләр. Әмма ләкин район бит тулысынча авыл хуҗалыгы районы. Анда bir pромышленность предприятиесе да юк. Анда кем әйткәнди үз хезмәте белән иген үстереп, авыл хуҗалыгы белән төп нидә юнәлеше авыл хуҗалыгы белән көн күрә бит инде район халкы. Шуңа күрә мин андагы кыенлыкларның барысын да күз алдына китерәм. Шул ук вакытта безнең районнан чыккан кешеләр зур урыннарда эшлиләр, предприятие җитәкчеләре. Менә шуларны бергә туплап, ниндидер күләмдә районга ярдәм итү йөзеннән максатыннан оештырылган якташлык җәмгыяте иде ул.
Рәхмәт, менә ел сайын диярлек бездән чыккан җитәкчеләр дип әйтәм инде. Алар районга кайтып та, булай да кулдан килгән кадәр ярдәм итәләр. Ягъни туган җирне ташламыйлар. Туган җирне ташламыйлар. Менә 20 ел дәвамында мин шундый мисалларны бик күп китерә алам. Ул оргсинтез аша безнең анда генераль директорның урынбасары булып эшләде озак еллар Трусов Александр Иванович. Ул аның ярдәмнәре, башка кешеләрнең ярдәме, ул санап бетерергесез. Чөнки килеп әле бит ул вакытта менә бу 20 ел эчендә төрле кирәк яраклар да килеп чыга, төрле ниләр. Аннан соң инде шул районда эшләгән игенчеләребезне Казанга чакырып, шунда якташлык җәмгыяте оештырып, менә нитеп очрашулар, шулай мотор иттереп, мәҗлесләр курып, юбилейларны котлап, аннан соң башка бик күп мәсьәләләрдә бергәлекне тоеп яшәү ул күңеллерәк. Ул бүген дә дәвам итә. Бүген дөрес мин бүген инде хәзер якташлык җәмгыятенең рәисе, почетлы рәисе генә. Хәзер безнең якташлык җәмгыятен җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министры Фәнил Әнвәр улы Әһлиуллин җитәкли, ул минем бер парт артында утырып 10 ел буена укыган дустымның улы, Иске Рәҗәп егете. Менә аның командасы бар үзенә күрә, кем әйткәндәй, мотор гына иттереп алар шушы эшне дәвам итәрләр дигән өметтә. Инде иҗатка килсәк, Камил абый, язучы буларак сезнең ялгышмасам бүген 10-гә якын шигырь китабыгыз дөнья күргән, шулай бит. Бу урында менә шагыйрь буларак Айдар Хәлимнең бер сезнең турда язган бер фикерен укып китим әле. Бу инде ялгышмасам 1990 елларда язылган аның фикере. Ул булай дип әйткән ул чорда. Әгәр ул үз гомерен журналистикага түгел, шигырияткә биргән булса, һичшиксез бүген күренекле шагыйрьләр рәтендә була алган булыр иде. Юк, бу үкенүдән әйтелми дигән. Ягъни әле бу чорда сезнең шигырияттегезнең иҗат җимешләре ул кадәр әле халыкка чыкмаган чор булгандыр. Шулаймы? Бу бит инде 30 ел моннан элек язылган юллар. Айдар Хәлим белән менә шул 30-35 еллар моннан элек мин танышып киткән идем. Мин аның Айдар абыйның сүзендә әйткән фикерендә җирлек бармы? Әгәр дә менә уйлап караганыгыз булмады, журналистикага түгел, шигырияткә генә гомеремне багышлаган булсам, башкачарак булган булыр иде. Әлбәттә, без Айдар абый белән бик озак кичләр буенча сөйләшеп утырган булды ул чорда. Мин аңа үземнең язган һәм дә әле матбугатта күренмәгән, чыкмаган, ул шул кадәр әйтәдер, чын күңелдән, сиңа бит егет туктаусыз язарга кирәк. Бу язган әйберләрне чыгарганда гына синең күңелең үсеп, иҗатка тагын да күбрәк тартылачаксың дип. Әмма ләкин дөнья мәшәкатьләре ул вакытта, ул чорда башкачарак бит инде, әле бит аның эшендә алып барырга кирәк, гаиләне дә туендырга кирәк. Гаилә дә бар бит инде. Эштә дә шул кадәр мәшәкатьле эшләргә туры килде дип әйтәм. Менә шуңа күрә ул чыннан да ул чын күңелдән әйтелгән сүзләр дип уйлыйм мин аны. Ни өчен дигәндә, минем үземнең дә мотор иттереп шигырьләр язып, аның китаплар чыгарып яшисе килгән вакытлар булгалады. Ләкин шулай да үкенечле түгел. Ни өчен дигәндә, минем бүгенге көндә дә әле ягъни сез менә бу җитешсезлекне куып җитә алдым дип әйтә аласыз инде бүген. Тулсынча түгел, әмма ләкин күпмедер дәрәҗәдә куып җитәргә тырышам. Ул иҗат дигән әйбер бит инде, ул шигырь язу гади генә нидән түгел, ул күңел. Ягъни проза түгел, утырып үзеңне мәҗбүр итеп кенә язып булмышлай бит. Минем ул чыннан да фикер килә, уй килә дигәндәй, шуны әгәр дә төнне хәтта шигъри юллар килә, мен аны әгәр язып куймасам, беләм үземнең гадәтне, язып куймасам торып, ул шунда онтылырга мөмкин. Иртә белән туктал, бик матур яңгырашлы шигырь юллары иде бит дип искә төшерергә тырышасың. Әмма ләкин ул ниндидер төшләр аша язып куйсаң инде, шул матур гына шигырьләр туа. Аннан соң ул күңелгә ятышлы сүзләргә үзем дә көтмәгәндә каядыр җырлар ишетәм. Аны газета, журналларда бастыргаладым мин, андай ниләр булды. Шуннан алып, шуннан табып,
теге мотор иттереп, менә хәтта менә шулай булды, бер вакытны ялда мин ниде Бәкер санаториенда беренче көн чыктым, нигә татарча концерт дигәч, Зөһрә ханым Шәрифуллина бер заман җыр яңгырый, сүзләре шул кадәр таныш. Инде шунда инде ул менә Зөһрә Шәрифуллина соңыннан бу җырны мин беренче тапкыр гына башкарам әле. Аның сүзләрен Камил Сәгъдәт өчен язган дип. Мин залда утырам бит инде. Белгән булсам, мин әйтәм, чәчәкләр күтәреп кергән булыр идем бит инде. Менә шундый ул шул кадәр теге яшигәле сөенеп дигән халык арасында бик популяр җыр. Бүгенге көндә мәҗлесләрдә дә җырлыйлар, үземә дә ишетелгәли. Аннан соң менә шундый мисалларны күп китерергә була. Арча районында ниндидер бер чарада катнашам, хор, шундый тезелеп баскан бер 30-40 бала име. Һәм матур иттереп бер җыр башкардылар, карасам үземнең. Мин ул турда белмим дә менә шундый сөенечле вакыйгалар була. Камил абый, менә шундый иҗат даирәсендә яшәү, уку, ул сезгә нинди дә булса тәргиш ясадымы? Менә иҗат даирәсендә яшәү сезгә нинди илһам чыганагы бирә алдымы, юкмы? Әлбәттә, инде ул ничектер теге мин аларга гомер буе сокланып яшәдем, бигрәк тә менә Робертның җырларын, мәгънәле сүзләрен тыңлап, Ринат Мөхәммәдиевның прозасына без бергә яшәгәндә дә атна сайын ниндидер бер теге конкурс үткәрәдер, кем нәрсә иҗат иткән, һәм дә беренче урынны кемгә бирә. Менә шулай ул әлбәттә безнең бүлмәгә, аннан соң ул чорда бит инде Роберт Миннуллинның күтәрелеп киткән чоры, Хәсән Туфан, менә шундый зур язучылар, зур шагыйрьләр килеп, менә ничектер бергә сөйләшеп утырганнарыбыз. Ягъни студентлар белән аралаша торган булган. Алар киләдер, ничектер иҗатка бирелгән Фәннур Сафин янында да алар буладыр, башка кешеләр, башка шагыйрьләр янында да алар. Менә шушы олпат шагыйрьләр үзләренең дәвамы булуын теләп микән, яисә менә ниндидер дәрәҗәдә теге шунда ярдәм итү йөзеннән микән алар килеп студентлар белән аралашып яшиләр иде. Менә шуннан соң ул чорлар чыннан да тәэсир итмичә калмагандыр инде ул. Менә әлеге дә баягы безнең төркемдә, без журналистлар төркемендә Марсель Галиев укыды. Biz бергә, мин анарга бүген дә сокланам, чөнки ул максатчан эшләде. Аның теге прозасы, ул үзе бер шигърият. Аның теге рух китабын мин көн сайын булмаса да әлдән-әле алып укып карыйм. Ул бит югарылык. Бу югарылыкка ирешү өчен максатчан хезмәт итәргә кирәк, иҗатка хезмәт итә белү кирәк. Менә максатчан хезмәт итү дигәннән siz uylamamşa bugün naq maksatçan hizmet итү юнәлешендә, проза юнәлешендә күмелгән китап әсәрен язасыз булса кирәк. Белүемчә инде бу сезнең тулысынча әтигезнең биографиясе белән бәйле истәлекләр турында шулай бит инде. Сез инде аны берникадәр искә алдыгыз. Ул сугышка алына, сугышта әсирлеккә төшә, аннан шуннан штрафбатка эләгә, авыр сукмакларны узып, туган якларына әйләнеп кайта. Шундан да мондан инде бер триллер язырлык биография. Бу качанрак әзер булыр, Камил абый? Минем әти алдында үтәлмәгән васият булып менә шул әсәр ята. Мин аны яза башлаган идем. 7-ме, 8-нче классларда яза башлаган идем ул китапны. Амбар нигенә 2 амбар китабын теркәп әйме шунда язып бардым мин аны. Аның тормышы чыннан да гыйбрәтле һәм мәгънәле тормыш. Ул инде 21-нче елны ачлык вакытында күп туганнары үлгәч, нәсел чыгып китә, 11 кеше чыгып китәләр. Нигә Төркия юнәлешендә Ташкентка барып җиткәч бит инде Ташкент нинде документлар бит инде булай гына чыгармыйлар Шигаша. Әти тиф белән авырып китә һәм аны больницага. Әмма аның туганнары, әтисе, әнисе, безнең туганнар инде җыелып 9 кеше чыгып киткән булырга тиешләр Шигаша. Әти больницада, аны кайтып алырга вәгъдә итәләр. Әмма ләкин ниндидер сәбәпләр белән ул инде ярты ел шуннан соң больницада ниткәннән соң больница кырында көтеп утыра бит инде килеп алуларын. Әмма ләкин бер үзе 9 яшьлек бала
тел ярый әле үзбәкләр әзме күпме. Шунда инде шул теге анарга ярдәм итеп, күпмедер вакыттан соң ул кирейләнеп кайта. Нигә, бәлки алар кире киткәннәрдер диеп, авылны да сагынган күрәсең, бала бит инде 4 елдан артык ул авылдан авылга, шәһәрдән шәһәргә күчеп, ягъни Үзбәкстаннан туган ягына 4 ел кайта. 4 ел туган авылына кайтып егыла ул. 4 елдан соң менә нишләтәсең, язмыш. Аның теге калган тормышы да шундый гыйбрәтле. Ул теге сугыш чорлары, ул теге әсирлеккә эләгү чорлары, ул гомер буе кем әйткәндә әсирлектә булган, хәтта ул геройларча сугышсалар да, алар барыбер ниндидер дәрәҗәдә үзләрен гаепле санап, мин әле ул чорларны да хәтерлим. Но әтинең теге нидә сугыштан кайтсам, туган авылымда көтсәм дә риза булырым дигән үзенә вәгъдәсе булган. Шуңа күрә ул гади эшләрдә эшләде, колхозчы, кулыннан киләдер, теләсә нинди эш, колхозчы, ул көндез колхозда эшләсә, төнне каравылда торадыр. Мин инде теге әйтүе буенча да тигез бераз ял итсен дип кай вакыт әти янына дигән итәм, иптәшкә дә төшәдерим. Аның урынына кунган чакларымда булды. Ферма бит инде, ферманы бөтенләй дә кешесез калдырып булмый. Анда ут янып тора инде, мин китап укыйм, һәм язгалыйдырым. Шунда ул кызыксынып китте дә инде менә шул үз язмышы. Үз язмышы турында сөйләде. Мин аны яздым. Язгач кемгәдер күрсәтәсе килә бит инде. Нидән район газетасының редакторы килде. Келіп йөридер, мин аны булай әзрәк кенә беләм, газетка язганнан соң Абдулла абый Бекмаметов, Абдулла абый, мин әйтәм, карап чыгыз, әле китап язганым диге. Аның теге ярар дип алып калды да бу. 1 ай үтә, 2 ай үтә, 3 ай үтә. Шуннан соң теге бер вакыт килгәндә Абдулла абый, карамадыгызмы? Эй, энем, син баш катырып йөрмә инде монда, теге, син кем малай, Мен әйтәм, әтиң кем булып эшли күтүче. Күтүче малайыннан язучы чыкмый инде анардан дип ничектер әйтеп ташлады да ул кеше алдында. Мин әлбәттә күңелем кайтты. Ноябрьнең суык, салкын, яңгырлы көнендә каравыл йорты янында чокыр казып мин ул китапны күмдем. Китапның бу әсәрнең исеме дә шундан килеп чыга торган. Күмелгән китап, ягъни ул яңадан кайтачак. Менә шул аннан соң теге дөрес Абдулла абый Җәй көне шул яз җәй көне мин бузаулар көтеп йөрим. Бер вакытны колхоз председателе Гали Әхмәт Гәрәевич белән килеп, Галимов дигән бик акыллы колхоз председателе бездә эшләде ул чорда. Килде дә шул энем ди теге китапны кая яңадан карап чыгыйм әле. Мин бит аны карый алмадым. Өлгерә алмадым мин аны ди. Эше дә булгандыр инде аннан соң теге кунак ка килә бит инде кеше теге кем әйткән ди. Менә шулай иттереп шул теге мин йөгереп барып казып та карадым ул китапны, әмма ләкин ул таркалган инде. Но күңелдә калды шулай бер. Менә хәзер инде шактый вакыт узгач, әти алдында үтәлмәгән васыят шикелле мин аны яза башладым. Хәзер дәвам итәм, аның бер өлеше Ватаным Татарстан газетасында да күмелгән китап дигәнне. Мин аны инде исән сау булсам, Алла бирсә язып бетерермен дип уйлыйм. Иншалла, чөнки аның тормышы гыйбрәтле дә, авыр да, ул бөтен менә гади татар кешесенең язмышы, аянычлы, кыен, әмма үкенечле дә гыйбрәтле язмышы. Сез менә Ватаным Татарстанда берникадәр басылды дип әйттегез. Ватаным Татарстан дигәннән сезнең хезмәт биографиягызның иң зур, иң нәтиҗәле чоры шушы газета белән бәйле, шулай бит инде. 1992 елдан алып бүгенге көнгә кадәр 30 елдан артык һәм анда авыл хуҗалыгы бүлеге җитәкчесе редакциядә. Менә бу нисбәттән сезнең бер фикерегезне искәртеп үтәсем килә. Авыл хуҗалыгы дигәннән, авыл хуҗалыгы ул шундый тармак, белгән сайын белмәгәнеңне күбрәк аңлыйсың. Шуннан да шулай. Ни өчен авыл хуҗалыгына кирип китәргә булдыгыз? Бу тәкъдим булдымы, әллә сезгә инде авыл егете, авыл малае булганга бу тема якын булдымы, нәрсә белән бәйле? Хикмәт анда гына түгел, мин гомер буе әйткәнне үтәп килгән кеше, менә редакциягә Ватаным Татарстанга эшли башлагач, мин бик теләгем бар әдәбият сәнгать бүлегендә эшләргә. Әмма ләкин теге анда бит инде ничектер авыл хуҗалыгы, анда ират кеше командировкалар ешрак булырга кирәк, туры килә. Юллар узарга кирәк. Мине инде менә шунда кем әйткәнде билгеләделәр, мин каршы килмәдем. Гәрчә әдәбият сәнгать миңа темасы якынрак, бүген дә якынрак ул. Менә шул бер каршы килмәгәч 30 ел дәвам итте инде улай бер
Авыл хуҗалыгы чыннан да шундый бер тармак ул. Анда, мәсәлән, теге көн сайын ниндидер яңалыклар булып тора, ниндидер үзгәрешләр, ул игенчелектә булсын, терлекчелектә булсын, проблемалар анда муеннан ашкан. Әмма теге аларны кем әйткәнди, менә безнең ул күтәрелештә дип әйтмәкче булам мин. Менә әле яңарак кына булдым, ниде Әтнә районының Ленин колхозында. Бүген дә исемен алыштырмаган колхоз ул. Мин шаккатып кайттым анда. Миллионер колхоз иде инде. Ул инде теге мин шаккатып кайттым. Ни өчен колхоз булса да, бүген анда роботлар тирес җыештыра. 20 минут сайын теге бөтен комплекстагы ниләрне җыештырып алалар. Сыерларны робот сава, тип хезмәт менә. Аннан соң телефонда нинең колхоз рәисенең кулында телефон, ул тәүлек дәвамында тирлекнең ашатылганмы, нәрсәләр ашатылган. Аннан соң азык рационын карадым мин. Ул искитмәле әйбер, анда тип максат сыерның теге сәламәтлеген саклап калу. Алардан уртача алар 32 килограмм сөт савалар, литр дип әйтик инде. Көн сайын уртача бит инде ул. Аның 50 литр биргән сыерлар да бар анда. Менә шул аларның тип максаты, чөнки сыердан күпме сөт алган сайын аның сәламәтлеге каршы. Менә шул сәламәтлекне алар ныгытырга тырыша. Менә сез колхоз, элеккеге колхоз дип әйттегез, әйме? Булды бит инде безнең шәһәр, инвесторлар күпләп килгән шырлар, колхозлар ничектер читтә калды, таркалды. Менә бу колхозларны таркату дип әйтик, таркатумы, таркатырга мәҗбүр булумы, ул безнең өчен нәрсә? Ул бер кимчелек булдымы? Ул менә күпмедер дәрәҗәдә ялгыш, безнең ялгыш адымыбыз булды ул. Ул ни өчен эшләп барган хуҗалыкны, кем әйткәнди, барган атның башына суккан шикелле, шул ук теге чалгы белән чавып, аны теге аяктан егу политикасы ул дөрес булмады. Эшли алган колхоз эшләсен иде. Әгәр дә ул эшли алмый икән, анарга кирәк иде инвестор, Ул инвестор килергә тиеши нидән? Бу түбәннән күтәрелгән, теге кем әйткәнди, дәүләттән субсидия алып сыгып, авылны аяктан ягарга килгән инвестор ул теге кем әйткән авылның киләчәге турында да, аның халкы турында да, аның кешеләренең язмышы турында да кайгыртырга тырышмый. Ал каядыр әллә кая яши. Бездә менә кызганычка каршы менә колхоз байлыкларын, җир байлыгын, ниндидер бер Сёмин әйтик, Англиядамы каядыр яшәп, Франциядә яшәп, меңнәрчә гектар Казан тирәсендәге җирләрне алып властьта утырудан файдаланып, ул ялгышларны төзәтергә кирәк иде. Сакланып калган колхозлар менә алар бармак белән санарлык ул хуҗалыклар, аларның барсында да менә шул Ленин колхозында бүген 40-45 мең хезмәт хакы ала колхозчы. Ул бит инде әйбәт эше бар. Андагы шартлар, андагы ярдәм, андагы башка ниләр, социаль мәсьәләләр. Менә җирнең шын хуҗасын каян алыргалар, аларны ничек тәрбияләргә? Инвесторлар, үзегез әйтмешли, калын кесәле малайлар, алар җирнең шын хуҗасы булып китә алырлармы, юкмы? Юк, әлбәттә. Алар вакытлыча. Аларның кайсыдыр күпмедер күләмдә кем әйткәнди байлыгын нитә шул хуҗалык аша үткәрергә тырыша иде. Мәскәүләрдән килеп эшле җирләр алучылар булды. Мәскәүдән килгән кешегә синең, мәсәлән, безнең Спас районында 30 меңнән артык гектарны ул вакытта бирделәр. Мин аларга күңелем белән каршы идем, әмма ләкин теге барыбер җирнең хуҗасы булырга тиеш. Җирнең хуҗасы ул җирне эшкәртүче. Җиргә үзенең теге кем әйткәнди, күңелен биргән кеше, ул бары тик шул кеше генә җирдән җирнең тәнен белә. Бүген химия тутырып уңыш алды да иртәгә җирнең теге турында, уңдырышлыгы турында кайгыртмаган кеше ул җирнең хуҗасы түгел, ул дошманы җирнең. Кызганычка каршы андый фактлар да бар. Әмма ләкин ялгышмыйча, абынмыйча, шушы кыска гына чорда менә шул этапны үткәнбез икән. Инде киләчәктә менә бу ялгышларны тагын да кабатламыйсы дип әйтмәкче булам. Авыл хуҗалыгында бигрәк тә авылларны бетерү ул кем әйткәнди дөрес политика түгел. Ул барыбер үз урынына кайтачак, ул авыллар сакланып калырга тиеш. Авыллар булмаса безнең төрле яклап теге кыенлыклар туарга мөмкин киләчәктә.
Аннан соң жерне эшкәртүчегенә, аның жерне итмәкнең тәмен белә, эшкәртүчегенә. Кемдер анда алпавытларча моннан килеп, тегеннән килеп, сатып алган булып, аның киләчәге бик авыр. Алар арасында да бик теге эшлекле кешеләр бар. Әйтмим мин, бөтенесе дә бер калыптан сөрелгән дип. Инвесторлар арасында да менә дигән эшләп китүчеләр булды. Безнең халык инде элек-электән бабаларыбыз утрак тормыш белән яшәгән, җирне эшкәрткән, иген үстергән, мал үрчеткән, шулай бит. Менә бу яшәү рәвеше киләчәктә ничек дәвам итер тагын? Миңа калса, ул барыбер авыл булып калыр. Анда әгәр дә авыл җирлегендә хезмәт хаклары 2 тапкыр шәһәр кешесенекеннән югарырак булса, аның эш урыны булса, ул вакытта авыл сакланачак. Бездә бит әле кызганычка каршы менә бер шәһәр тирәсенә тупланабыз да, анда һавасы да башка, анда эчәр суың да башка, авыл табигатына җитми бит. Менә шуңа күрә теге авылның кадерен белеп, авылга тартылу, авылда шартлар тудыру, менә безнең төп җәмгыятебезнең төп максаты булырга тиеш. Дөрес, менә кайбер авыллар, бетүгә табан баручы авыллар, алар инде аларны саклап та Әмма ләкин барыбер менә яшәгән авыл, аның менә шушы кем әйткәндәй бүтән шартлары булса, һәм дә ки эш урыны, төп эш урыны булса, даими кирим чыганагы яшь гаиләләрдә калыр иде. Фатир мәсьәләсендә дә ярдәм иткән хуҗалыклар бар, төзеп биргән хуҗалыклар бар. Менә шундый хуҗалыкларга, шундый хуҗаларга, шундый теге кем әйткәндәй хуҗалык җитәкчеләренә киңрәк юлны ачасы, аларга ярдәм дә күбрәк булсын иде. Бездә бит кызганычка каршы менә дәүләт ярдәме дип сөйлибез дә. Дәүләт ярдәменең 90% бит инвесторларга китә. Ул менә крестьян фермер хуҗалыкларына да әзрәк диге шундый гаделлек белән бүленсә, башкачарак булыр иде. Менә бу санкциялар дибез, без бит инде ничә еллар дәвамында шушы санкциялар кысаларында яшибез. Авыл хуҗалыгына җитештерүгә аның тәргешче булдымы, юкмы? Менә сез бит инде районнарда, авылларда, хуҗалыкларда йөрисез. Без импортны алыштыру дибез, элек чит илдән кергән продукцияны ни дәрәҗәдә безнекеләр итеп чыгара алдымы, юкмы? Ул процесс бара. Мин әйтәсем килә инде, безнең илдәге табигать шартлары, безнең илдәге мөмкинлекләр, безнең уңдырышлы җирләребез, ул үзебезне генә түгел, ул чит илләрне дә тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Менә шул юнәлештә бездә бит ничек? Менә бүгенге көндә фермер хуҗалыклары белән дә мин даими элемтәдә, башка хуҗалыклар белән дә уңыш бар, бәя юк. Менә бәя юк. Мәсәлән, теге бүген кемгә кая куярга ашлыкны аптырыйлар, акча бүген кирәк. Шуңа күрә алып сатарлар инде шул моменттан файдаланып, теге уңышның күп өлешен әкрен генә үзләренә нитәләр. Менә шундый моментлар. Нигә дәүләт заказы дигән әйбер бездә юк? Дәүләт заказы булырга тиештер бит инде. Ул һичшиксез булырга тиеш. Әгәр дәүләт заказы һәм чит илдәге авыл хуҗалыгы алга киткән хуҗалыклардагы шикелле дәүләт заказына акча ел башында ук түләнеп куйса, аның бит бөтенләй башка булыр иде тормышы. Бүген күп булса да хуҗалыкларга кыен, аз булса да кыен. Менә шуңа күрә төрле сикерешләр. Бу әйберне без инде теге базар икътисады дигән булып, планлы рәвештә алып барудан ничектер йөз чиргән идек. Әмма чит илләрнең авыл хуҗалыгы алга киткән, алар бит планлы рәвештә алып баралар. Аларда, мәсәлән, сөтне җитештерү, ул мәсәлән сыер асрый икән, аның ишек алдыннан сөтне килеп алырга тиешләр. Фәлән бәя белән әйме. Бер нинди проблема булырга тиеш түгел. Моны оештырып була. Безнең 444 мең шәхси хуҗалыкта бүген, әйме, күпме бәрәңгесендә үстерерләр иде. Әгәр дә тиешле бәядән алучы булса, башка әйберләрендә яшелчә, җиләк җимешләрне, уңай үзгәрешләр бу теге ниләр бар. Авыл хуҗалыгында бик күп продукциялар хәзер үзебездә җитештерелә башлады. Яшелчә, шул ук теге ниләр. Әллә каян, мәсәлән, нидән китереп Израильдән әллә нинди яшелчәләр китереп сатканчы үзебезнең. Израильнең аның комлы туфрагы, кем әйткәндәй, бөтенләй башка шартлар. Или башка илләрдән
Чәчәкләргә кадәр чит илдән, үзебездә чәчәк үстерә алмыйбызмы? Менә шундый юнәлешләрне теге үзебездәге нигә файдага булды ул. Менә сез ашынып тәнкыйть итеп тә сөйлисез, журналист инде ул әлбәттә шундый юнәлештә эшләргә тиештер. Беләм, сез шактый гына еллар суд юлын таптаган кеше. Моңа сезнең менә шушы журналистлык эшчәнлегегез тәэсир иттеме, әллә артык кызыксыну алып кирип киттеме бу суд залыннан китабын чыгарырга? Беләсезме, дөресен әйткәндә, менә һич ихластан әйтәм, суд залыннан ни өчен мин суд залыннан яза башладым? Чөнки кайвакыт теге районнарны, хуҗалыкларны тәнкыйтьләү, ул теге төрле киртәләргә барып терәлә. Мәсәлән, үзең кайтып җиткәнче берәр хуҗалыкта тәнкыйтьләргә барасың бит инде берәр районны. Үзең кайтып җиткәнче тегеннән эштән шалтыратулар башлана, һәм дә теге синең инде бүтән теге күңелеңдә кайнаган хисләрне сүрелдеттереп, киртә куя башлыйлар. Менә суд залыннан ул аның ни өчен бу кеше шушындый юлга баскан? Аның теге судта утырасың, кайвакыт шундый гыйбрәтле хәлләр бар. Карыйсың, әти-әнисе шул кадәр теге әти-әнисе тәрбияләгән, уллары теге ниндидер наркотиклар юлына баскан, башкача. Менә ниндидер гыйбрәтле, моның төбенә төшеп язганда, шул кадәр теге ул укыган кешегә шул кадәр аннан соң шалтыратулар китәдер. Ничек аның язмышы, ничек тормышы, ничек. Әле кайберәүләр судка да бирде. Мин менә 30 ел дәвамында суд залыннан яздым, 17 ялгышмасам 17 тапкыр үземне судка бирделәр. Әмма ләкин мин дөресен язганга күрә, бер генә судта мине нидер күләмдә теге дөресен язган. Кеше кайберәүләр килеп яңадан рәхмәт әйтте әле. Менә гыйбрәт булды, мин үземнең ялгышымны да әйттем дип. Хәтта ки менә бер вакытны редакциядә утырам бүлмәсендә, bir таза гына гәүдәле, теге чирайлы кеше килеп керде, сез мине менә шулай ди язганыгыз. Мен инде бу әрләшергә килгән дип торам. Юк ди, мин ди үземнең тормышым турында төрмәдә утырганда бик каты уйландым ди. Менә башкаларга, чыннан да башкаларга гыйбрәт булсын өчен. Тәүбә иткән. Тәүбә иткән, бик матур гына сөйләштек. Мен инде аны әрләшергә килгән дип торам. Менә шундый хәлләр булды, суд залыннан кирәктер ул. Ни өчен дигәндә, без күбрәк менә кеше шундый юлга баскан, ниндидер хилафлыклар эшләгән, җинаятлар эшләгән. Без аны ничектер яшереп калырга тырышабыз, җәмгыять ул турыда белми. Аны бит инде белгән кешеләр, гыйбрәт алмый. Аны бит белгән кешеләр дә бар. Аның теге аннан соң теге кем әйткәндә, аның тирәлеге бар. Ни өчен күрмәгән менә шул теге наркотиклар белән теге аны бит таратып йөрүчеләр бар, аны бит теге тартучылар бар, махсус әйме. Аларны бит тирә күршеләре дә белә. Башкалар бары тик җәмгыять белән бу тискәре ширдән кутыл җәмгыять белән көрәшкәндә генә. Ул теге хукук саклау органнары гына түгел, аның тирә күршесе дә, туганнары да, һәрберебез битараф булмыйча, битараф булмыйча үз фикерен әйткәндә. Камил абый, рәхмәт сезгә менә шундый истәлекле әңгәмәгез өчен. Чыннан да сез менә гыйбрәтле хәлләрдә үрнәк алырлык мисалларында шулай матур итеп җиткердегез, китердегез. Киләчәктә дә сезнең менә үткән каләмегез шушы гаделлекне күбрәк халыкка җиткерүдә армый, талмый, язсын, эшләсен. Сезгә сәламәтлек теләп калабыз һәм иҗади уңышлар. Бик зур рәхмәт.